Сабый чакта укытканда мине хәлфә, рәхмәт аңа, өйрәтте бер яхшы нәрсә. Сөбханалла дип әйтү тиеш диде, әгәр берәү яңа туган айны күрсә. Шул заманнан бирле айның туганына һәм дә алтын көпчәк булып тулганы карап кайча күңелем минем хәйран кала, әйтәм шунда: Сөбханалла, Сөбханалла. Бу әйтүем хәер минем гадәт кенә. Бу үзенчә дини булган әдәп кенә. Тик бер вакытым бар, чын күңелемнән әйтәм моны. Хәлфәм, яусын сиңа һаман рәхмәт кенә. Менә нәрсә күрәм кайчак сөйгәнемне, көне-төне гышкы белән көйгәнемне. Аны күргәч күңелем минем хәйран кала. Әйтәм чынлап: Сөбханалла, Сөбханалла. Бу матурны күрсәгәр Гайнетдиннәр, Гадигне Кытбетдиннәр, Шәмсетдиннәр Сөбханалла дип кая алырга соң? Укымаганнар, бер нәрсә дә белмиләр. Хәлфәм, әгәр мин дә шундый надан булсам, синнән гыйлем ала алмый калган булсам, әйтер идем шулар кеби мин гыйрфансыз. Бау бигрәк чибәр инде, чукынган кыз.